Абау, Кыш бабайны кімдір қолдырып кетті мұнда? Шын Кыш бабай мекенсің бұл? Сокалы да шын бұғай, тояғы да. Бұзың физкультура оқытышысы түгіл мүсің? Аңа бі күшаған бұл абызай. Юк бала, бұл шын Кыш бабай. Сен кім боласың? Мен сені көрмейм. Бұрылып қара әлі. Абау, әкиет мекенсің бұл? Юк, болмас. Ник болмасын енді? Нешләп сен бұлай киінгенсің? Бәйрәмге алай киініп келмейлер бетінде. Мен білмеген едім. Мұнда бәйрәм екенін. Ярар, бұлышамызыңа. Тек шушыны есіңді тұт. Түнгі 12-де бұл әкиет біті. Барды да шыңға айланашак. Қара, Кыш бабай, көпме хат келген бізден нені достардан. Хо-хо-хо-хо! Шынланда! Бұйылғы почтабыз бик бой екен біздің қызым. Әйді ош әліміне бұл хатны ұқып қоряны біз аны. Хөрмәтле Кыш бабай, минем исемем Эмине. Мин ел буе хәтем сина хат язырға диеп. Субханалла, бу минем хат иш. Чина барып җиткән мисың бу? Юк, булмас. Ха-ха-ха-ха! Бик қызық яшы екен, Әмине. Қызым, айда біз оңа бүләк жибәрик әле. Мәне хәлләр. Кыш бабай, шон икән? Кем елатты сине, кем тиде? Мине бер кемнән күрәсе килми. Минем белән берсеннән дә сөйләшәсе килми. Инде, мин синең дустым булырмын. Бергәләп уйнарбыз, биербез. Чын-чынлапмы? Менә, яңа елга яңа дуст табылды. Демәк, дуслык мәңгелек. Сез, нәни дусларым, әни-әниләрегезне яңа ел белән котлады булсын әле. Ашыгыгыз, яңа ел килеп җитәргә санаулыгына мизгелләр калып бара. Узакламый, сәгать төннәре 12 сугачак. Яңа ел белән дуслар! Мине булыгына алып килде әле, чыршы янында аныты кылдыргансың бит. Рәхмәт. Бу әкият шын икән.